tüp hərəkətlər. Qol hərəkətləri ul adala brafeo deyib, brafo degan so'zdan. Brafo ul ispancha qol. Həm qol bilan ishlanadigan mana shu hərəkət adala brafeo deyib. Əblaziklar floreo degan hərəkət yo'si. Floreo nə bu bular? Flor ul şəşək. Həm nə bu hərəkət ul əzrək oşula turgan şəşəkə oxşagan. Flamenko orqali, bu sənət orqali sen işində bolğan bütün bir-birini anlatıb bera alasın. Eng mənə tübəndən alıb, eng yuqarı hisslərinə xətlik sen anlatıb bera alasın, söyləyib bera alasın. Bu senin hekayən. Flamenko biyuğuna tübən. Bu şey birdən tura. Muzika, jir, həm biyu. Şunday zor sənət ул бит инде әле кошаннан бирлек эле гарәпләр заманыннан урта гасырларда гарәпләр яшәгәннәр бит менә шушы территорияда Испанияның көньягында. Аннарны күп чыгарганнар. Шул вакытта шунда килгән шигәннәр ул гарәпләр бит инде шундый каты кайгырган, аларның китәсе килмәгән 800 ел алар шушы җирдә яшәгәннәр. Олар булган мусульманнар, олар бу территорияда яшәгәндә бу җирләр чәчәк аткан, чынлап чәчәк аткан. Һәм аларны бер секундта яулап алалар. Бу безгә бер яктан якын, чөнки бездәге бит үз мусульманнар, татарлар үз вакытында явыз Иван гаскәрен аркасында үзе безнең нәрсәле ул, үзе безнең җиребезне югалтмадык инде без аны шу җирдә яшибез, ләкин азатлыгыбызны югалткан кешеләр. Шулай ук без мәҗбүри христианлаштыруны узган кешеләр. Бер уйлаганда без аларны аңлый алабыз. Һәм менә шушы өч халык, еврейлар, кулган гарәпләр, шигәннәр менә шушы хисләреннән, тойгыларыннан әз-әзләп барлыкка килә. Менә бу зур, хәзер инде дөнья кебек зур сәнгать фламенко. Идеаль рәвештә без әзикләгәнебезнең аякларын күрмәскә тиеш. Нәрсә? Җиңел түгел фламенкода бәясе. Birden tege bu informasyonu bit alıp bula İspanya'da ana. Onda barı bir finansa. Şekilde. Ben yıl sayın почти 200 bin ben şu an gittim. 200 bin. Şunun qaysı bir büyük şirketə, mən professional büyük şirketə də kursuna bizə flamenko qoyuldu. Məni onlara bəyənməydi. Onlar mənə qıybat deyirlər. Qoyunşab qıybatlar. Biz bit mənə özümüz şunday bəyəyə gələ qoyabız. Aytам, ittəşlər, siz bit kimdir bu şqa oxugansınız? Kimdir şqa oxumasa da yılına 200 min ərəmətgən kişilər ərəmətli түгел инде bu investisiya. Bu 8 yıl rəttən 200 min kimində investisiya salıb şuшы sənətgə. Mən yana şəkildən öyrənəm. Nişik mən yana qıybat qalıb, onlar bu şqa eləşələm. Bu muzikal instrument. Həm İspanya'da şuшы muzikal instrumentda onlara öyrətə тұрған бүліклер бар консерваторияларда. Баш бармакка кидек, bu баш бармак белән беренче бармак арасында кысып куябыз. Ниләрне кастанетларын күрәсең, ул ачык килеш. Алар ачык килеш. Һәм куллар белән эшли башлыйбыз. Син сорау бирә башлыйсың. Нишәпсең Казанга бөтен дөньядан килми кешеләр татар биюен өйрәнергә? Нишәп безнең шәһәрдә йөзләгән мәктәп юк? Севилья ул Казаннан кечкенәрәк шәһәр, анда йөзләгән мәктәп бар. Шуның бер унысы профессионаллар өчен анда бөтен дөньядан кеше килә фламенко өйрәнергә. Калган 90 нишәсе, 80 нишәсе. Кичкенә студиялар, гади кеше йөрсен өчен менә эштән соң фитнеска йөргән шикелле.
To'yda bizning 100 maktab Qozonda xishshig'i, bishov, xishshig'i un, qo'ya ul. Nishab yo'l, nishab ona biylar sahnadagina, nishab ona biyuni iskil qoldig'i deb o'ylaylar.